Milli Мәдәниятләр һәм традицияләр елы уңайыннан республикабызда күп төрле фестиваль, кичә, тамашалар үткәрелә. Шул исәптән Мәдәният министрлыгы Татарстан районнарының мәдәният көннәрен уздыруны игълан итте. Һәр район Бош кала сәхнәсендә җирлекнең мәдәни үзенчәлеген чагылдыра. Казан тамашачысына Ширмешән районы нинди бүләк әзерләгәнен хәбәрчебез Мөршидә Җихан күреп кайтты. Ширмешән районы мәдәнияты көненә рәхим итегез! Әкият балалар үзәге ишек алдына килгән һәр кемүзен Ширмешән районына бәйрәмгә кайткандай хис итте. Уңга карасаң да, сулга карасаң да әлеге төбәкнең гырыф-гадәте, аш-су осталыгы чагыла. Ширмешән районы халкының уңган икәнен белә идем, ләкин бу кадәр үк түгел. Мәдәният хезмәткәрләре бүген монда нинди генә оста тәмле әйберләр пешермәгәннәр, ни генә юк. Монда бәрәңге камыр, монда менә коймак өлгереп килә, шулай бит кызлар. Ә менә бусын бик үзенчәлекле ризык бусы нәрсә? Бусы безнең бәрәңге пәрәмәчелебез инде. Баны инде бүтән төрдә атылар. Но үзебездә инде туй мәтнең үзендә бәрәңге пәрәмәчелебез. Бәрәңге пәрәмәче кебек үк телеңне йотарлык тәмле ризыклар һәр өстәлнең күрке. Җирле мәдәният хезмәткәрләре хәзер 70 төрле һөнәргә ия. Алар районда артиста, аш-су остасы да. Йолаларны алып килдек, ашамлыкларны. Күрәсез, монда бөтен чуваш халкының ашамлыклары. Ширмешән халкының биредә күңел җылысы белән эшләнгән милли йортлар тәкъдим ителгән. Кунаклар килгәнче үк район башлыгы шәхсән үзе әзерлекләрен тикшереп чыкты. Кем әйтмешли, кешедән ишеткәнче үз күзең белән күрү ышанычлырак. Районыбыз өчен шатланып, горурланып торабыз. Безнең районда бөтен милләттә тыныч, матур, дус яшиләр. Районның башкалада узган мәдәният көне якташлар белән күрешү, аралашу, горурлану өчен дә бер форсат. Ширмешән минем туган ягым дип таныйм. Ни өчен? Чөнки минем әтием монда туган үскән һәм дә бу суларны эчеп үстек без. Шуны әйтергә кирәк инде, менә мондый чаралар булса, ул буыннар чылбыры туташып дәвам итә. Монда менә бүген мин улымны алып килдем һәм күреп торам, башка кешеләр дә балаларын алып килгәннәр. Ширмешән районы белән бәйле чарада журналист Илдар Кыямов гел үзәктә. Мәгълүм булганча, туган ягының данын күтәрүдә башлап йөрүчеләрнең төбәк тарихын язучыларның берсе ул. Якташлар сер бирми, бик матур итеп эшләп яталар, матур казанышлары бар. Һәм без инде үзебезнең яктан башкалада яшәүчеләр булар, ниндидер рухани әйберләрне алар белән шулай бергә уртаклашып эшлибез. Алар безгә килә, без аларга кайтабыз, шулай матур итеп гөрләшеп, аралашып яшәйбез, әлхәмдүлилләh. Ширмешән төбәген өйрәнү тәҗрибәсе белән мәдәният көне кысаларында да уртаклашты белгечләр. Төбәк тарихын өйрәнүчеләр катнашында кече форматлы конференция узды. Ширмешәндә нинди чара булса да, мин анда булдыра алмыйм, анда бармаска, булышмаска, ярдәм итмәскә. Ә безнең Ширмешән әлбәттә бай. Ә бүгенге шушы чарада безнең бара форум, краеведларның форумы. Ширмешән районы һәм авыллары тарихы турында 156 китап басылган. Шулай ук кул эшләре осталарының хезмәт җимеше дә хәйран калырлык. Әлеге бавырсакның гомуми авырлыгы 200 килограммлы була дип ышандырды әзерләүчеләр. Бездә бит инде бавырсак гел-гел затлы ризык булып саналган. Беренче бит инде шул килен эшләгәндә бавырсак пешерелә. Хәзер инде пар бавырсак ясыйбыз, патнысларга иябез, бавырсак пешереп. Людмила Прокофьева балчыктан савыт-саба сувенирлар ясау белән шөгыльләнә. Белгәнен киләчәк буынга да өйрәтә. Мина биреше кул эшләре, мин мәктәптә дә пластилиннан да ясыйм фигуралар. Юралар ашиета вана. Осталарның кайберләре түбәтәй, калфак, хушбу, чигү тегү буенча мастер-класс күрсәтте. Biz монда менә икәүләшеп эшлибез. Менә бу калфакларны эшләүче Оксана Игоревна, ул безнең рус милләтеннән булса да, татар калфакларын нинди матур итеп, бик әйбәтләп ясап алып килде. Бирегә куелган комбайн белән әлбәттә кырга чыгып китеп булмас, әмма аларны Сәлимҗан Гамиров нәкъ чын кебек ясаган. Ә бу онытылып барган кыллы уен кораллары макет кына түгел, алар чын. Фәнил һәм Җәлил Вилдановлар гаиләсе иске үтәмештән. Җәлил Вилданов төрки халыкларының борынгы музыка уен кораллары белән кызыксына, аларны үзе ясый. Менә бүген бәйрәмгә килдек. Ширмешән көне бүген Күршәк театрында. Шуның белән улым да килде. Музыка уен коралларында ул уйный, мин музыка уен кораллары ясыйм, думбыралар, калкыбызлар. Халык арасында халкыбыз мирасын кайтаручылар булуы аеруча сөендерә һәм киләчәккә өмет уята. Шул кадәр күңелле, шул кадәр зур бәйрәм дип әйтәсе килә.
рәхмәт аларга барысына да оештыручыларга зур рәхмәт. Без искиткеч шатбыз. Ел сайын шулай күргән сайын шатланып каршылабыз аларны. Мәдәният көненең икенче өлеше сәхнәдә дәвам итте. Рәсми кунаклар сәламләгәннән соң Ширмешән районы талантлары бәйрәм концерты тәкъдим итте. Biz indi birinчедән бик зур рәхмәтебезне әйтәбез килә безнең мәдәният министрлыгына. Безнең Татарстан Республикасының рәисенә менә шушы бәйгене оештырганга, конкурс фестивальне оештырганга, ул инде безгә үзебезнең көчебезне яңача сынап карарга бирәләр. Һәр районның мәдәният көне муниципаль берәмлекләр арасында бәйге форматында уза. Әлеге проект өчен җиңүче районга 3 миллион сумлык сертификат тапшырыла. Мөршидә Җиһан, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.